Şirmişende яңа яшьләр үзәге эшли башлады. Аны ачуда Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров катнашты. Вице-премьер шулай ук район хуҗалыкларында булды. Муниципаль советның хисап сессиясендә киләчәккә үсеш юнәлешләрен билгеләде. Şirmişen kooperativi yoğun kazanlık sıhhi tüzü için 2018 yıl ahırında grant ata. Zamanşa cihazlandırılgan erken binada künge 1 tonnaga kadar it işkərtilə. Barı ciştiru halal standartları boyunca. Bu indi kolbasный цехын, ол тәртібінде біздің сменаға 1 тоннаға yakın kolbasный izleyecek açak. Bunda kolbasa, kapçonuslar buла indi біздің. Biride kazanlıkны әле şuşu günlerde gene yası başladılar. Yarım fabrikatlar indi bir neçə yıl ciştirilä. Oşanlıklar Respublikanın 13 rayonuna taratıla. Marat Jabbarovka avul hujalığı kooperatiflarına yardım etүү boyunca prezident programmaları için rahmet bildirdiler. Президентімізге, Министрство сельскохозяйствоға алардан бик көп ярдәм булды. Бу программаларга ассоциациягә алар әзерләде безне бу программада участвовать итәр өчен. Район җитәкчелегенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Rayonның барлык сәнәгать, аграр, социаль мәдәни мөмкинлекләрен күргәзмәдә күрсәттеләр. Төрле милләтләрнең ишегаллары, фермерлар, шәхси ярдәмче хуҗалыклар продуктлары, үз мәшгульләр товарлары. Район җитәкчесе хисап докладында башкарылган эшләр турында гына түгел, борчулы мәсьәләләр турында да сөйләде. Мәсәлән, үлем китем инде 2 ел артуга таба. Сәламәтлек саклау өлкәсенә игътибарны көчәйтергә ниятлиләр. Авыл хуҗалыгына да анализ ясалды. В районе за последние 6 лет уровень производства сельхозпродукции увеличился в 4,7 раза. Соңгы 6 елда районда авыл хуҗалыгы продуктларын җитештерү артты. Бу президент программалары ярдәмендә мөмкин булды. Узган ел район авыл хуҗалыгын үстерүгә төрле дәрәҗәдәге бюджетлардан, грантлардан 195 миллион сумнан артык субсидия алды. Марат Җаббаров агросәнәгать комплексында эш җимәкләрен җентекләп сөйләде. Узган ел катлаулы һава шартларына карамастан республикада 2 миллион 300 мең тонна ашлык, миллион тоннадан артык шикәр чыгындыры, 2 миллион тонна сөт җитештерелгән. Ширмешәнлеләргә киләчәктә эшләр күбәле. Районда уртача хезмәт хакы уртача республика дәрәҗәсеннән түбәнрәк. Среди районов республики вы на 26-м месте. Сез районнар арасында 26-нчы урында. Быелның 1 гыйнварына мөгезер өтерекләр санының артуы күзәтелә. Муниципалитет ягыннан бу юнәлештә зур ярдәм һәм игътибар күрсәтелә. Моны да игътибарга алырга кирәк. Авыл хуҗалыгында актив нәтиҗәле эшләүчеләргә күбрәк ярдәм итәсе иде. Районда спорт, иҗади үсеш, күп милләтле мәдәнияткә ярдәм итү белән җитди шөгыльләнәләр. Ширмешәндә тантаналы рәвештә яшьләр үзәген ачтылар. Бинаны капиталь төзекләндергәннән соң үсеп килүче буынга үз сәләтләрен үстерү өчен яңа мөмкинлекләр туды. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы.